драматург бар. Минем каршымда Зихра апа белән Рөстәм абый, Балык бистәсенең Сабакаева авылындагы мөркишерәләр. Рөстәм абый танылган гармонист булсын, Зихра апа танылган ашсу ustaсы. Исәнмесез? Исәнмесез. Ничек тормышлар? Аллага шөкер, бер яшәп. Аллага инде. Балаларыбыз китеп бетте, үзебез генә калдык инде хәзер. Аллага шөкер, икәү яшәп ятабыз. Балалар кайталар, китәләр, ялларга, мунчаларга. Зихра апа, мин беләм, сез элеккеге заманда гына менә пешерелә торган авыл кабартмасы пешерәсез дип. Менә мин шушы кабартма рецептын izlep kildim әле. Өйрәтмәсез микән безгә? Әйдәгез, өйрәтәм. Минем икенче яртым, хәзифәтем ул тәмле ризыклар пешергәндә мин шулай торып, ул күрмәгәндә генә барып гармун аламда, ул күрмәгәндә генә ул эшләгәндә гармунда утырам. Ничә яшьтә өйрәнештегез? Так, мин армиядан кайткач, бу где-то 22 яши бугай, 22 яши. Зихра апа, шуның хәтле шибәр һәм оста гармунда уйнаучы белән яшәү кыен булмадымы? Юк, кыен булмады. Мин яшь вакытта минем ирем гармунчы булса идем. Дип хыяллана идек. Хыяллана идем и теләгемә ирештем. Без бик яратышып яшибез. Юк, көнләшмимдәген төрле вакытлар булгандыр инде. Ул чыгып китә, ялгыз да чыгып китә инде ул. Алай итеп караңгысыра биргәнем юк. Ничә бала һәм ничә анык? 3 бала, 6 анагыбыз бар. Аллага шөкер. Менә хәзер инде барсы да унашып беттеләр. Аныклар кайтамы? Кайталар. Балалар да кайта, аныклар да кайта. Зихра апа, менә кабартма әзерләр өчен нәрсәләр кирәк? Менә миндә өйрәнәсе килеп киттеләр, шуңа күрә. Мин инде калган әйберләрне пешерә беләм, эш писмакларны бәлешләрне пешерә беләм. Менә бу кабартманы пешерергә өйрәнәсе кирәк. Менә бу шүпрә салабыз. Аха, башта шүпрә салабыз икән. Ничә грамм шүпрә монда? Бу монда 50 грамм шүпрә. 50 грамм, аннары Бер чашка Су кайнаган булырга тиешме? Су җылымса булырга тиеш. Так, аннары Менә сөт салабыз шуның кадәрле. бер чашка сөт. Булай булса үзем дә пешерәм, алла белсә. Сук салабыз. Вот. Тузлар салмыйбыз әле. Хәзер әзрәк Угатабыз да. салып. Он саласалар угатабыз инде. Ан кызмы салырга монда? Аны инде шамалап кына салабыз инде онны. Шама. Монда устаның кулы үзе белә. Ник дип әйткәндә, менә күпме кабартма пешерә, авылда бөтен кешеләр сорый. Рецептын бөтенсен әйтә, ну менә анык шикелле булмый ниләр кабартмалар берсенеке дә. Кулдандыр мен дигән нәрсәләр. Кулдандыр, наверное, кулдан килә торгандыр ие. Баш ясадык. Менә бу баш инде. Бу инде әзрәк бер ярты сәгать торырга тиеш инде. Яшәп баш ясасаң, кабартма бик тәмле була уңа. Кайда саклыйсыз? Хәзер менә шунда өстәлдә генә куям. И шунда гына кабара. Бүлмә температурасында. Сезнең бит әле тагын ясап куйган шүпрәгез дә бар. Бәлки шуның белән дәвам итәрбез. Монсы инде өлгертелгән, монсы готовый. Монсы инде өлгергән инде готовый. Монсы менә 2 күкәй салдым. 1 кашык майонез салдым. Монсы әзер. Ярты стакан май салдым. Монсы инде әзер инде хәзер. Хәзер сөт салабыз инде. Сөт жарты литр сөт салабыз. Олтуын икән, жиген икән бу. Булай булса. Рөстәм абый, булышасызмы хатыныгызга ашарга пешергән? Ник булышам, күп вакытта хатын итәргән җыклый, мин үзем торып, завтракларны хәстәрләп куя, маннар барып кына уятам. Завтракка нәрсәләр күкәй кыздырасызмы? Юк, күкәй генә түгел. Күкәй ансаның тиз-тиз генә итәргә. Кыймак та пешереп алам тиз генә. Ул җыклаганча ие, аңа әйтмичә генә. Аннары мактаган була инде, синең пешергән кыймакларың тәмле дигән була, мин шарам шу. Ул күкәйне бик ыстап нитәңде кыздыра инде. Зихра апа, хәзер нишлибез? Хәзер ун салабыз. Менә 1 литрдан пешергәндә 2 кило он кирәк. Обязательно. 2 кило он. Ярты литрдан пешергәндә инде әз генә пешерсәгез инде 1 кило он кирәк инде. Yok, bunda konkretно күпме? Жарты киломе? 1 литрме, жарты литрме? Ярты литр. Менә бу жарты литр икән. Ярты монда инде. Монда менә бит. Жарты литрдан пешерәбез. Бер чашка су була бит инде. Ярты стакан сөт була.
Шуның белән инде ул орта инде ярты литрдан. Ярты литр. Хәзер аны салып. Менә мин инде элекке эшләрдә дә булганда, юлларда жүргәндә, автобуста ничә еллар эшләдем диптем. Мин чыгып китәдем, но өйдә булганда инде менә хатыным тәмләрләр пешергәндә шулай кайвакта жанына утырып, каршына утырып, гармунда уйнап, әзрәк кайвакта җырлап та җибәрәм. Ну хәзер теге тамаклар белән әйтү инде. Менә безнең кабартманың жартысы өлгереп тә килә инде. Теге ничекелле анекдоттагы шикелле дитәләрдә менә ошо жартысын яздык дип әйтәләр. Шуның жартысы өлгергән дә инде моның. Өлгердеме? Өлгерде булды. Хәзер Ничә генә инде чыгасы бар. кабартырга куябыз инде. Тагын кабартабыз. Тагын кабартабыз инде. Ничә минутка барачак? Төрлечә кабара инде. Кайсы вакытта бик тиз кара чүпрәгән әйбәт булса, ну 20 минутка бара инде. Гар каплап куябыз инде капкачыганна. Безнең кабартма кабара торсын. Без хәзер бер җырны кабартып алдык. Әкез генә, әз генә. Киттекме? Әйдә, кит. Әйдә. Yaktı kıyaş, çirgen uğurlar side. Yollarda şeşekler kılgan. Yıllar üde, üretedik tılgide. Ruslar gidemem geriden. Bir de tutamazsın. Bindim akıl jirde tamata. Günlerimi günde bulamazsın. Bu dünyanın bir de tutamazsın. Bindim akıl jirde tamata. Günlerimi günde bulamazsın. Bu dünyanın Әміне фотода кімдер ала? Bu fotoda biz endi Zıhra apam bilan men, Istamavaya bizning bu ilerishgan vaqtlar, Necha yosh sizga bunda? Bundami? Zıhraga 22 yarım, menga 21 yarım. Şul menimdan yaşırık. Şuna göre onun sözünden çıkmayıp yaşlı başımla aylandirdi de, o ettirip özüne qarattı, neşe eteyim so'y. Şuşa bak buna qaytib.
Зөһрә апа менә күп кеше әйтә, мәхәббәт юк ул дөньяда дип. Бар. Мин балаларга әйтәм, мин бер күрүдә яраттым, бар ул мәхәббәт. Мин хәзер дә яратып яшим. Мин аңламыйм, ярату юк дигән кешегә бар ул ярату. Бер күрүдә гашык булдым. Мин аның менә гармон уйнаганда бармакларына гашык булып торам. Кабышы бармаклары инде белмим. Без бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп яшибез. Ул мине һәр вакытта дагы авыл кибетендә булсын, шәһәр кибетендә булсын, иң беренче мине кертә. Лифтка булсын, лифтта да иң беренче мине кертә. Мин аңа гомер буена рәхмәтлемен миңа, рәхмәтле гомер буена. Джентльмен инде хатын кызны битен күтәреп күрәсе туры кирәк аны. Күтәрә алмасаң да күтәреп җиртәм мин аны дигән. Көнләшәсезме? Көнләшәм. Жараткан кеше көнләшергә тиеш инде. Рөстәм абый, башка хатын кызлар әйтәләр, гармунчыларга гашык булалар дип. Менә сез туйларда алып барасыз. Гашык булалар да, потому что ул бит инде яшеренне, ул кемдер гашык була. Аны бит инде менә миңа гашык бул дип әйтеп булмый. Жараткан кеше жаратсыннар, мин гармунчылар жаткан. Мин шуңа синә. Шуңа синәбез без. Менә бит, игезәкләр шикелле бит алар. Игезәкләр шикелле. Мәфәгыйлә безнең уже камырыбыз әзердә булды. 20 та булмагандыр инде шүпрәсә әйбәттерендә бик тиз кабарды. Хәзер без моны ясарга керешәбез. Хәзер мин бит инде кошык белән алмыйм инде, кул белән алам, шулай кулмайтам дәген. Мин шулай ияләшкән инде. Ник дисәң, элек-электән әбиләр коры кул белән эшләгәннәр. Ул коры кул белән эшләгән ризыкка ул сен бөтен энергияңне биреп эшлисең бит син. Шуңа күрә әбиләрнең ризыклары бик тәмле булган. Бик тәмле. Безнең әби пешерәдер, пешмакларны алып көннәрен җитадырган шул хәтлек. Тәмле булады. Мактанып әйтү түгел инде, кабартмаларымны бик яратам минем. Минем Питрәшкә дә бара, Бөкәшкә дә бара кабартмаларым. Һәрбер җиргә мин кабартмамы күтәреп барам инде. Менә кабартма белән кабартмада арасында әзрәк ара калдырырга кирәк. Чөнки алар да пешә-пешә зурая торгандыр дип уйлыйм мин. Үземчә. Баш ясагач камыр бик җиңел, бик әйбәт, бик тәмле булыр ахыр, бик уңай. Менә ирем бик булыша, миңа бик булыша. Менә кайсы вакытта ниләргә, ашларга пешергәндә кабартманы җитешеп булмый. Ул майлап, табагыш белән идем алып чыгып тора, духовкадан алып тора. Менә булды монсы. Ул иде җокта ул кайтырга второйлап пешереп куям. Кайвакта. Ул блинчик кисмәсен бик тәмле пешерә инде ул. Аның Белемне, менә хатынның кабартмасы тәмле була. Кабартманы пешерә белә. Ә менә белемне миңа тапшыра. Синең беленең тәмле дигән була. Давай син пешерә дигән була. Минеке алай ук барып чыкмый дигән була. Күрәмсең, мин тоже теге бөтен күңелемне биреп пешерәм ахрысы ул белемнәрне. Кабартмаларыбыз табада да кабарды, 10 минут кабардылар. Хәзер инде газның эченә тыгабыз. Бисен аска, бисен өскә тыгабыз. Ничә градуска? 180 градус. 180 градус. 180 градуста бу. Тора ие. Алдан сез кайнарлатып куйдыгыз ахыры. Алдан куйдык. Куны кыздырып куясың алдан. Алдан кыздырып куйдык. Ничә минут пешә инде? Бума? Кабартма. Күз ачып җомганчы моны карап тормасаң, моны карап. Бу бит кичкенә бала шикелле. Минутларын караганда юк инде. Рөстәм абый, менә сезгә карыйм да сокланам. Сез гомер буе шулай килеп елмаеп яшәгән шикелле. Минем бабай шундый булгандыр инде, хикмәт пеште туганда бабай шундый характер калдырган, көлеп елмаеп яшәргә. Көлеп елмаеп яшим. Менә шуңа күрә күргән кешеләр дә әйтәләр, син бер нинди кайгың зур ахрысы диләр инде, һаман уйнап көлеп яшәгәч. Ну, авырлыклар булды инде, бу тормышта авырлыклар була. Тормышчылы ул тормышчылын авырлыкларны җиңеп яшибез Алла бирсә. Менә шул. Теге кышлар кебек сайрап. Менә шуңа күрә бер генә куплет кышлар кебек дигән җырны уйнап китәм.
Aslı istiyor, üstüne aska iken. Ben de pastayı başladım. Oluşturalım. Şöyle cevap koyarız. 10 minut vakit tuttu. Kabartmamız da hazır oldu. Oo, Anamların yedime oturup maylağa girelim. bunda var mı? Tuttur maylağı indi. Derinke alıp koyasın. Ninde may bilen maylaysız? Sıyır mayı bilen mayını sıyır mayı bilen yaratam. Kendimle sıyır mayı bilen. Çıжылап тора. Yıldap da. Siz bu para değilsin, sen de tanısın bana. Sen soğuşağa yasın. Ne evi kabartması buldu bu? Ne eviler kabartması. Nihaller var kuşikayım, dıkrakayım, temne verir pişinen nindedir eyber, kabartma kırıstı. Eyde kurşun, eyde Şöyle iske kırıp kilem, üyümüzge karşı turabız. Üyümüzden gekile iyisi zıhranın kabartması. Eyde. Mala desinde. Neyce pişiriştim eli kabartmalı. İki öpüşürdü. Mala des, kişe günek mine kıymak niderde şakıra, kıymak pişirdin de eydel bilinler, kıymak kına kovup karayın, temine şu hatlı dey. Onların bir gelme şeker, bir gelme şu edip yedim. Neyde temizleyip şeylerinizin şirizinde. Şu hatlı temne pişerleri, Allah'a şükür. Malades dahir, malades. Neyde oturturdu, neyde oturturdu. Eyde davayı sen savguna, Şeyler davay. şu alamız, neyde. Şeyler temne, davayı sen savguna, davay. Bismillahirrahmanirrahim. Et kabartması.